Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда Сөембике һәм Хәсән Туфан проспектлары киселешендә контакт шилтәре өзелде. Моның сәбәбе нидә? Олимпия уеннарына әзерлиләр дип уйладым. Ноэль Мәхдиев Обилимпикс чемпионатында катнашкан махсус хәрби операция ветераннары белән очрашты. Тукта авария бүген иртән Шолда Сөембике һәм Хәсән Туфан проспектлары киселешендә контакт шилтәре өзелә. Шуның аркасында 9 һәм 10 трамвайлар йөрүдән туктаган, әмма 10 автобус маршруты көчәйтелгән. Җәмәгать транспорты пассажирларын мөмкин булганча нәкъ менә алардан файдалануларын сорадылар. Безнең төшерү төркеме булган хәлнең якынча нечкәлекләрен белде. Справа! Вон опора впереди на зеленке! Саш! Показывай ему! Авария бригадасы контакт шилтәрен торгызу белән иртәнге сәгать 5-тән шөгыльләнә башлый. Электр линиясе өзелү Сөембике һәм Хәсән Туфан проспектлары киселешендә була. Зыян күргән участокның озынлыгы 500 метр чамасы тәшкил иткән. Белгечләр әйтүенчә, эш планлы рәвештә башкарылган, өзелү нәтиҗәләрен оператив рәвештә бетерү өчен өстәмә бригада чакырылган. На место работ вызвана дополнительная аварийная бригада электромонтеров контактной сети. На данный момент 2 аварийные бригады занимаются восстановлением контактной сети. Это в себя входит, получается, восстановление натяжки натяжного троса и подвеска к нему контактного провода. 9 һәм 10 трамвай маршрутлары йөрүдән туктады. Алар урынына 10 сонлы автобус маршруты көчәйтелгән иде. Әмма җәмәгать транспортының кайбер пассажирлары гадәт буенча трамвай көткән. Кемдер контакт шилтәре өзелү турында безнең төшерү төркеменнән белде. Мы только что подошли, буквально 3 минуты назад. Посмотрела по карте транспорт Яндекс. Ни одного трамвая, ни с той стороны, ни с этой. Про аварию не слышала, ожидала в течение 15 минут 9-й маршрут оттуда, и сейчас я жду 10-й. Һәлакәтнең сәбәбен билгеләргә кирәк. Горкомунхоз предприятиесе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, Сөембике һәм Хәсән Туфан проспектлары счетында контакт шилтәре торгызылган, трамвайлар хәрәкәте яңартылган. 9 һәм 10 трамвай маршрутлары гадәти вакыт буенча йөри. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Балалар лифт тавышын ишетсә, әле дә елый. Күп балалы әти Сергей Данилов хәлне шулай тасвирлый. Узган чыгарылышта без 35-9-1 йортында лифтның зур тизлек белән техник этажга кадәр төшеп китүе турында сөйләгән идек. Бу вакытта кабинада ир-ат һәм аның 2 бәләкәй кызы була. Кискен бәрелүдән ирнең биле авырткан, кызлары бик нык курыккан. Безнең төшерү төркеме Раскольников урамындагы 38-нче йортта булып кайтты. Кискен бәрелүдән 5 һәм 6 яшьлек кызларны курка. Сергей Даниловның кызлары елый башлый. Ир аларны тынычландырырга тырыша. Шул ук вакытта диспетчер белән элемтәгә керә. Бу вакытта лифтта ут сүнә. Берникадәр вакытка кабина караңгылыкта кала. Сергей Данилов сөйләгәнчә, йөк лифтында вибрация һәм тавышлар элек тә булган. Бу көнне кабинада барлык кнопкаларда ут кабына. Шуннан соң уйламаган хәл килеп чыга. Мы когда спускались, вообще он улетел вниз. И мы приземлились вообще, жестко. У меня дети вообще испугались просто. Плакали. И до сих пор вообще, не хотят ездить. Они только при слове лифт уже начинают плакать. Нема, говорит, пойдем пешком. Балалар гына түгел, өлкәннәр дә җәяү йөрергә әзер. 35-9-1 йортында яшәүчеләр лифт эше буенча бер генә тапкыр зарланмаган. Лифтлар базалар шул ешкана. Чәйәүләп йөрергә туры килә. Тукталып, этаж арасында тукталып калырга куркып, лучше чәйәү итешим дип уйлыйсың. Дребезжание кабины какое-то. Бывают какие-то посторонние шумы. Если честно, может это нормально, но такое ощущение, как будто что-то обо что-то ударяется или трется, трение какое-то. Вот они всегда присутствовали. И дверь сама открывание, закрывание происходит. Лифт пассажирлар белән бергә кинәт техник катка кадәр төшкән очрак прокуратура хезмәткәрләреннән дә игътибарын җәлеп иткән. Тикшерү ведомствосы тикшерү оештырган. Установлено, что управление многоквартирным жилым домом осуществляет управляющая компания «Строим будущее».
На обслуживание лифтового оборудования заключен договор с обслуживающей организацией «Общество с ограниченной ответственностью. Безопасность лифтов набережных Челнов». Техническое освидетельствование пассажирского лифта указанного многоквартирного дома проведено 2 августа 2024 года. Текшеру ведомствосында ошықлы кіртулерінше «Строим будущий» дәрейту компаниясы лифтларға қызмет көрсету қағидаларын бұзған. Лифт қорқынычсызлығы керекли дәрежеде тәмин ителмеген. Коммуналь хезмәткәрләр адресына күрсәтмә чыгарылган. Россия текшеру комитеты башлыгы Александр Бастрыкин лифт белән булган хәлне текшеру нәтиҗәләре турында аңа хәбәр итү бурычын куйган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Олимпия уеннарына әзерлиләр дип уйладым Ноэль Мәгъдиев Обилимпикс һөнәри осталык чемпионатында катнашкан махсус хәрби операция ветераннары белән очрашты. Исегезгә төшерәбез, ярышлар Россиянең 79 төбәгеннән вәкилләрне берләштерде. Толырак киләсе минутларда. Вы хороший, добрый, яркий пример для всех, для нас. И не только для подрастающего поколения. Обилимпикс махсус хәрби операцияда катнашучылар арасында һөнәри осталык буенча чемпионат беренче тапкыр Россия президенты Владимир Путин кушуы буенча узды. Ярышлар 15 дисциплина буенча үткәрелде. Катнашучылар арасында безнең чаллы махсус хәрби операция ветераннары да бар иде. Подготовка была очень серьезная. Тем более вокал — это такая категория. Одно дело под гитару перед друзьями на каких-то там днях рождения, и там как бы все это незаметно и вроде как красиво поется. А другое дело со сцены, и понимаешь, там много было нюансов, которые нужно было исправлять, которые нужно было корректировать. Вот. Это сценическое мастерство, это вокал, это актерское мастерство. Вот вся эта поддержка, вся эта база знаний была в меня просто влита за короткий срок. Илдар Корюков башкару осталыгы буенча 3нче урынны алды. Ринат Сабирҗанов веб эшләнмә компетенциясендә иң яхшы нәтиҗә күрсәтте. Әзерлекнең ничек баруы турында махсус хәрби операция ветераннары шәһәр мэры белән дә уртаклаштылар. Подшучивали, я говорю, вы меня точно к Обилимпиксу готовите, для участников СУ или к чемпионату мира готовите? Тяжело учение, легко в бою. Еще раз вот мы доказываемся, даже вот в мирной жизни, в Казани, вот придя, я почувствую какую-то, уверенность, она какая-то вот уверенность, когда ты понимаешь, что за тобой как бы, есть знания, тебя вот это все помогли, и было все легче, быстрее, веселее, азартнее. Поэтому присоединяясь к ходатайству товарища, Набережный педагогический колледж, в частности Регина, вот, она очень сильно помогла. Хәзер Ринат Сабирҗановка конкурсның бөтен Россия этабында Мәскәүдә республика данын якларга туры киләчәк. Люди, которые прошли дорогами войны, видели все ужасы войны, и тем не менее ваш характер, ваш внутренний стержень сегодня дает вам возможность и дальше жить вместе с нами в мирной жизни, приносить пользу своим родным и близким, себе в первую очередь, активно участвуя вот в таких нужных и важных, в первую очередь для вас, соревнованиях. Очрашу ахырында Обилимпиксның һәр катнашучысы акчалата бүләк алды. Исегезгә төшерәбез, чаллы махсус хәрби операция ветераннары компетенцияләрдә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәттеләр. Электрон җиһазларны җыю сүтү, БПЛА белән идарә итү осталыгы, вокал һәм веб-разработка номинацияләрендә алдынгылар булдылар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Махсус хәрби операцияда катнашучылар арасында Обилимпикс һөнәри осталык буенча беренче чемпионатта катнашучылары белән очрашу вакытында шәһәр мэры Ноэль Мәгъдиев Чаллыда махсус хәрби операцияда катнашучыларга багышланган монумент ачу карарын игълан итте. Ул ГЭС бистәсендәге Ватан ана мемориаль комплексы территориясендә урнашачак. Зрительские трибуны Вечного огня – это нонсенс. У Вечного огня нужно не сидеть, а нужно стоять, склонив голову. Можно на этом месте, разобрав трибуны, не трогая БТР, поставить памятник. С учетом того, что более 4000 челнинцев с оружием в руках сегодня защищают интересы нашего государства, мы, безусловно, считаем, что памятник участникам специальной военной операции, погибшим воинам в ходе специальной военной операции, должен быть у Вечного огня. Эскизны махсус хәрби операцияда катнашучыларның үзләренә эшләргә тәкъдим ителгән. Барлык чыгымнарны шәһәр үз өстенә алачак. Тиздән хәрби хезмәткәрләр бу уңайдан архитекторлар белән очрашулар уздырачак.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Рекламная компания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Пельмени классические «Гастрошеф» 219,90 за килограмм.